Siz hürmetli jurnalistler, bugün biz Tatar Edebi Dil Tarixi hem Tatar Dil Leksikологиясы көп томлы басмаларына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Бүген бездә кунакта Татарстан Фәннәр Академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре безнең кунаклар белән таныштырып китик. Институтның институт директорының фәнни эш буенча орынбасары, филология фәннәре кандидаты Олег Ришат улы Хисамов. Лингвистика бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Бәхтияр Кимулы Миңнуллин. Лексикология һәм диалектология бүлегенең баш фәнни хезмәткәре, филология фәннәре докторы Гөлшат Рәис кызы Галиуллина. Гомуми лингвистика бүлегенең өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты Рифат Фердинат улы Мирхаев. Матбугат конференциясын интернет аша күзәтәләр. Язмасы Татар информ сайтында эләргә тиеш. Башлап сүзне Олег Ришатовна тапшырабыз. Рәхмәт итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Февраль айы ул традицион рәвештә безнең институтта һәм гомумән безнең институтта гына түгел, академик институтларда дип әйтик, узган елгы эш нәтиҗәләренә йомгак ясау вакыты. Biz аны ел сайын төрле форматта үткәрәбез. Кайчагында biz аны институт эчендәге фәнни конференция форматында үткәрәбез. Бер-беребезгә үзебезнең уңышларыбыз турында, үзебезнең эшләгән темаларыбыз турында төрле чыгышлар ясыйбыз. Бер-беребезне тыңлыйбыз, фикер алышабыз. Кайчагында инде менә бу елгы сымак biz бу ел бераз яңа төрлерәк форматка килдек. Үзебезнең эшләгән эшебезне киң җәмәгатьчелеккә күрсәтү юлыннан барырга булдык. Һәм үзебезнең эшчәнлегебезне киң җәмгыятькә күрсәтеп кенә калмыйча, журналистлар белән, редакторлар белән, тәрҗемәчеләр белән, башка галимнәр белән теге яки фәннең өлкәсендә нинди проблемалар бар, нинди хәл итәсе мәсьәләләр бар, дип шулар турында сөйләшә торган төрле түгәрәк өстәлләр оештырдык. Душанбе көнне безнең булды шушында пресс-конференциябыз башлап җибәрдек. Ул татар теленең аңлатмалы сүзлегенең 6 томын тәкъдим итү, шулай ук бик зур хезмәт, озак елларга сузылган хезмәт. Шуннан соң без язучылар союзында тәкъдим иттек үзебезнең татар әдәбияты тарихының 8 томлыгын тәкъдим итү булды. Шулай ук бу безнең зур хезмәтләребездән. Инде 21 көнне булды туган телләр көнне дә багышланган лексикографик түгәрәк өстәл. Икенче көнне без үткәрдек болгар бабаларыбызның ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан, шулай ук рухи мирасын эзләнү юлында дигән түгәрәк өстәл үткәрдек. Үзебезнең мирасханәнең уңышлары белән таныштырдык. Кичәгенәк булды безнең сәнгатьчеләребез, сәнгать өлкәсендә без инде ачышларга тап булганбыз, инде яңалыкларга ирешкәнбез, шулар турында сөйләшкәнбез. Һәм менә моменттан файдаланып, минем иң беренче чиратта рәхмәт итәсем килә журналистларга. Безнең бу чараларны яктыртуда журналистлар күп катнаштылар, һәрбер турында язып чыктылар. Аеруча Татар информга да шулай ук безнең зур рәхмәтләребезне үзебезнең институтның дирекциясе белән җиткерәбез. Инде килеп тел проблемаларына килгәндә, бүгенге менә 2 зур хезмәтне тәкъдим итәчәкбез. Булар инде теге аерым бер монографияңа түгел, булар коллектив хезмәтләр. Аларга керешеп киткәнче мин бераз гына үзебезнең институттагы тел өлкәсендә барган эшләр турында да әйтеп китәсем килә. Безнең институтыбыз 1939 елда нигез салынган. Институтыбызга һәм институтның беренче елларыннан ук анда тел секторы эшли башлый. Ул секторны ул вакытта җитәкли танылган татар тел галиме, диалектолог Латиф Җәләй. Латиф Җәләй нәкъ менә беренче татарлар татарлар яши торган Россиянең төрле регионнарына экспедициялар үткәрү белән шөгыльләнә. Ул үзе татар диалектологиясе өлкәсендә шулай ук докторлык диссертациясе башта кандидатлык, аннан докторлык диссертациясе татар диалектологиясе буенча беренче дәреслекләр эшләгән була. Һәм 50-60 елларда менә бу чорны инде без 50-нче, хәтта мин аны 90-нчы елларга, 80-нче еллар ахырына хәтта дип әйтик, диалектологлар периоды дип атарга була. Чөнки нәкъ бу вакытта безнең диалектологларыбыз Россиянең татарлар яшәгән бөтен төбәкләрендә йөреп чыгып, аларның сөйләш үзенчәлекләрен өйрәнеп, аларның татар сөйләшләренең атласын төзүгә ирешәләр. Бу атласны без шулай ук 14-нче елда яңадан инде яңартып, уңайлырак форматка китереп, бастырып та чыгардык. Инде килеп шул вакытлардан ук безнең галимнәребез эшли башлыйлар. Менә бу безнең 3 томлык татар грамматикасын бу инде 80-нче елларда эшенә башлый. Һәм без аны шулай ук яңартып 2000-дә
16, 17, 18 елларда татар академик грамматикасында шулай ук баскыртып чыгаруга ирештек. Бу шулай ук зур казанышларның берсе, чөнки академик грамматика кебек зур саллы фәнни хезмәт ул әле бөтен халыкларда да юк дип әйтәсем килә. Безнең бүгенге көндә институтыбызда 3 бүлек эшли. Аның берсе татар лексикологиясы һәм диалектологиясы дип атала. Исеменнән күренгәнчә инде бу бүлектә эшләүче галимнәр татар лексикасын, татар сөйләшләрен, татар сүзләрен өйрәнәләр һәм татар диалектларын өйрәнәләр. Бүгенге көндә без инде аерым диалектлар буенча шактый күп материал тупланган һәм без бүгенге көндә шушы диалектларны ареал планда тикшерү белән шөгыльләнәбез. Ягъни аерым бер сөйләшне генә җыеп, аның үзенчәлекләрен генә өйрәнеп түгел, нәкъ менә ареал лингвистика күзлегеннән карап, ягъни ул сөйләшләрне бер-берсе белән чагыштырып, аларның уртаклыкларын, үзенчәлекләрен өйрәнү ягында шип бар. Шулай ук безнең анда бу бүлектә эшләнә топонимнарның электрон каталогы, аны сайтына күргәнегез бар, без инде алар турында күп сөйләгәнбездер. Инде искегезгә генә төшереп китәм. Бүгенге көндә анда Татарстандагы топонимларның 7000 берәмлек топоним теркәлгән һәм алар барысы картага күрсәтелгән. Аларның тарихлары, кыскача гына этимологияларын да биреп барырга тырышабыз. Инде килеп менә бу бүлекнең хезмәт җимеше, әле алга таба сөйләшеп китербез аның турында. Бу менә бу татар лексикологиясы дигән хезмәтне сезгә тәкъдим итәбез бүген. Шулай ук бу шактый бик зур юл үтеп килгән хезмәт. Мондый томнарны татар лексикологиясын эшләү өчен инде татар галимнәренең безгә кадәр дә бу хезмәтне язганчы да шактый күп көч куюы, хезмәте кирәк. Мондый пландагы эшләрне шушындый нәтиҗәгә китереп чыгарыр өчен күп диссертациялар, кандидатлык диссертацияларның, докторлык диссертацияларның язу, ягъни лексиканы шактый еллар өйрәнү эшләгәндә генә, лексика мәктәбе булган вакытта гына мондый хезмәтне башкарып чыгарга була. Монда әйтеп китәргә кирәк, менә бу төрки халыкларда бу хезмәтне беренче шушындый зур академик лексикологиягә багышланган хезмәт дип әйтәсебез килә. Моннан тыш безнең галимнәребез шулай ук менә хәзер сезгә тәкъдим итә торган икенче хезмәт ул татар әдәби теленең тарихы. Күреп торасыз, ул шундый зур-зур калын егетләр инде шаярталар, моның бөтен тиражы белән хәтта йортта салырга була диләр. Ләкин күрәсез, бу шулай ук мондый хезмәтне язу өчен дә институт галимнәренең шактый узак еллар әзерләнүе кирәк. Әгәр дә алдагы елда галимнәребез Курбатов кебек, Фасиев кебек ниләребез галимнәребез эшләмәгән булса, без аны бүгенге көндә мондый нәтиҗәгә китереп җиткермәс идек. Ул узак еллар эшләп торган зур хезмәт дип әйтәсем килә. Һәм инде менә шушы хезмәт турында тулырак сөйләр өчен мин шушы хезмәтне язуда турыдан-туры катнашкан галимнәргә бирәм. Мин әйтеп китмәдем, безнең лексикология, диалектология бүлеге бар дидем дә, бераз читкәрәк китеп бардым. Икенче бүлегебез безнең гомуми лингвистика бүлеге. Менә как раз егетләр шушы бүлектән. Гомуми лингвистиканың соңгы еллардагы зур хезмәте булды менә шушы татар әдәби теле тарихы хезмәте. Моннан башка инде дүшәмбе көнне килделәр сезгә. Безнең 3нче тел бүлегебез хезмәткәрләре, татар лексикографиясы, лексикография бүлеге хезмәткәрләре. Алар шулай ук 6 томлык аңлатмалы сүзлекне тәмамлаулар күргәнчә, без инде бөтен тел бүлекләренең зур менә җәмәгатьчелеккә хезмәт тәкъдим итә торган зур монографик хезмәтләребезне тамамладык. Шуңа күрә дә безнең аларның бөтенесен бергә күрсәтәсебез дә килде. Хәзер сүзне бирәсем килә менә шушы гомуми лингвистика бүлеге мөдире Бәхтияр Ким улы Миңнуллинга. Рәхмәт итегез. Рәхмәт, барыгызга да хәерле көннәр. Чыннан да соңгы берничә ел дәвамында Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында аерым алганда аның гомуми лингвистика бүлегендә менә шушы татар әдәби теле тарихы дигән күп томлы проект өстендә эш алып барылды. Һәм инде берничә ел сайын аның яңа томнары чыгып килде. Бүген көндә без аның соңгы томын кулга төшердек. Бу инде безнең 3нче том ул 2 кисәктән тора һәм күргәнебезчә иң нечкә дип саналган китапның күләме дә 600 биткә якын. Шуңар күрә монда гаҗәеп бай
фактик материал, тупланган теоретик материаллар. Һәм инде әлеге хезмәт турында төгәлрәк, тулайрак әйтеп китәсе килә. Билгеле булганча телнең бүгенге торышын, киләчәген, аның үткәне билгели. Бу яктан караганда татар телен бай тарихка ия дип табырга була. Әлеге тарих һәр вакыт галимнәр игътибарында килә бирде. Һәм инде моның дәлиле булып, татар әдәби теле тарихына караган күп санлы фәнни хезмәтләр тора. Әлбәттә, безнең әлеге хезмәтебез алдагы елларда көч куйган атаклы галимнәребезнең хезмәтләренә дә таянылган. Һәм шул ук вакытта биредә тел белеменә, әдәби тел тарихына караган яңа фикерләр табырга була. Соңгы елларда, 20-нче гасырда әдәби тел тарихы юнәлешендә зур көч куйган галимнәр арасында әлбәттә Галимҗан Ибраһимовны атап китергә була, Җамал Валиди, Хуҗа Бадигый, Латиф Җәләй, Әдһәм Тенишев, Вахид Хаков, Халиф Курбатов, Фазыл Фәсиев, Фәхимә Хисамова, Илидә Баширова кебек галимнәрнең хезмәтләре әдәби тел тарихы юнәлешендә зур урын алып тора. Шушы юнәлештәге хезмәтләр арасында инде әйткәнемчә, соңгы елларда институтта эшләнгән шушы 3 томлы хезмәт аерым урын алып тора. Бу өлкәдә моңа кадәр дөнья күргән фәнни хезмәтләр төп игътибарларын аерым чыганакларның тел үзенчәлекләрен өйрәнүгә юнәлткән булса, әлеге проект кысаларында эшләнгән хезмәт гасырлар дәвамында татарларны бер бөтен халык буларак яшәткән әдәби телнең асылын билгели торган язма традициялар һәм нормаларны өйрәнә. Алар һәр телнең төп нигезен тәшкил иткән фонетика, морфология һәм лексика юнәлешләре буенча өйрәнелгән. Чыганак буларак бу хезмәтләрдә Болгар дәүләте, Алтын Урда, Казан ханлыгы, 17-нче, 18-нче гасырлар, 19-нчы гасыр һәм 20-нче гасыр башында төрле жанрларда иҗат ителгән әсәрләр алынган. Төгәлрәк әйткәндә инде Болгар дәүләте шырына караган Кыйса Юсуф, Ана ва угыл дастаны, Алтын Урда шырына караган Кыйсасыл Әнбия, Нагҗул Фәрәдис, Мәхәббәтнамә, Хисрау ва Ширин әсәрләре, Казан ханлыгы шырына караган Мөхәммәдияр, Өмми Камал әсәрләре, Мәҗмәгөл Кавагыйд әсәре, 17 һәм 18-нче гасырга караган Мәүлә Кылый, Габдуссәлам, Габдрәхим Утызыймәни әсәрләре һәм инде 19-нчы гасыр һәм 20-нче гасыр башына караган Габдел-Җаббар Кандалы, Әбелмәних Каргалы, Хибатулла Салихов, Шәмсетдин Зәки, Әхмәт Уразаев Кырмашы, Муса Акъегет, Захир Бигиев, Ризаиддин Фәхретдин, шулай ук Фатих Кәрими, Гаяз Исхакый, Галимҗан Ибраһимов, Фатих Әмирхан һәм Габдулла Тукайның әсәрләре фактик материал буларак әлеге хезмәттә урын алган. Чыганакларны әлеге тәртиптә өйрәнү бер яктан татар теленең үсешендәге тарихи изгелекне ачып бирергә ярдәм итсә, икенче яктан инде татар халкының бай һәм язма мирасын тулайым иңләп алырга мөмкинлек бирде. Проектны гамәлгә ашыруга институт хезмәткәрләреннән тыш шулай ук Казан Федераль университетында хезмәт куючы галимнәр дә җәлеп ителде. Алар барысы да татар телен, аның язма әдәби нормаларын һәм традицияларын, тел үсешендәге төп тенденцияларны камил белгән белгечләр. Шуны әйтергә кирәк, аерым алганда мондый төр галимнәр, белгечләр гарәп графикасындагы иске татар язуындагы текстлар белән эшли белергә, татар теленең башка төрки телләр белән багланышларын, аның фонетик, грамматик структурасын, сүз байлыгын күз алларга тиешләр. Кызганычка каршы бүгенге көндә мондый галимнәр күп санлы түгел, ләкин шуңарга карамастан күргәнегезчә эш тукталмый. Татар әдәби теле
тарихи юнәлеше алга бара. Югарыда әйтелгәннәр башкарылган эшнең катлаулылыгын һәм шул ук вакытта мөһимлеген ассызыклап үтә торган фактлар. Күп гасырлар дәвамында Россиянең төрле регионында яшәгән татарлар үзләренең рухи һәм мәдәни тормышында бердәм язма әдәби телдән файдаланганнар, билгеле булганча. Фәндә ул түбәндәге исемнәр астында билгеле. Иске татар әдәби теле, иске язулы татар теле, иске татар Төркия, иске татар Идел буе Төркия, Идел буе һәм Урал Төркия һәм башкалар. Бу инде әлбәттә бер яктан күпмедер күләмдә укучы тарафыннан буталчыклар китереп чыгарса, ләкин бу факт аның катлаулы үсеш тарихын үтүе белән аңлатыла. Мәгълүм булганча, хәзерге татар әдәби теле үзенең төзелеше һәм сүз байлыгы ягыннан борынгы төрки телләргә барып тоташа. Әмма халык һәм милләт теле буларак ул нәкъ менә Идел буенда формалашкан. Белгәнегезчә, бу җирләр элеккелектән төрки һәм башка халыкларның тарихи ватаны булып санала. Шуңа бәйле рәвештә татар теле гаять катлаулы күренеш тәшкил итә. Проектны гамәлгә ашыру барышында тел күренешләр белән бергә бер рәттән әлеге фактларда исәпкә алынып эшләнде. Проектның нәтиҗәләренә килгәндә, әйткәнемчә, алар 3 томлык коллектив монографиядан чагылыш таба. Аның беренче томында 13-нче гасыр 20-нче йөз башына караган язма истәлекләренең фонетик, график һәм орфографик үзенчәлекләре өйрәнелде. Икенче томында шушы язма чыганакларның морфологик үзенчәлекләре һәм өченче бүлектә әлеге текстларның лексик үзенчәлекләре өйрәнелде. Моңа кадәр галимнәр иске татар язма чыганакларының шуар, ягъни катнаш телдә язылганлыгы турында сүз алып барса, безнең тикшерүләр күрсәткәнчә, текстларда сүзләрнең язылышында ике төрле традиция һәм нормалар урын алган. Мәсәлән, язуга килгәндә, гарәп һәм фарсы телләреннән кергән сүзләр әлеге текстларда нәкъ менә чыганак телдәгечә язылганнар. Шул ук вакытта алардан аермалы буларак төрки татар асыллы сүзләр исә кыпчак һәм угыз телләре өчен хас булган традицияләргә нигезләнеп язылган. Шушы күренешләр шул ук вакытта әлеге текстларның морфологик һәм лексик үзенчәлекләрендә дә чагылыш таба. Менә шушы минем кыскача гына әйтеп киткән мәсьәләләр коллектив монографияда урын алды. Тагын шуны өстәргә кирәк, әлеге томнар институтының рәсми сайтында да урын алган, анда да таныша аласыз. Менә кыскача гына шул. Рифат Фернандович, сүз сезгә бирелә. Сез нәрсә истәп әйтәсез? Хәерле көн. Мин хәзер үземнең чыгышымда кыскача гына шушы татар әдәби теленең күп гасырлык тарихы белән таныштырып китмәкче булам. Мәгълүм булганча, дөньядагы һәрбер мәдәни халык үзенең тарихи үсеше барышында теленең сөйләмә формаларыннан тыш язма төрләрен дә тудырырга омтыла. Әлеге халыклар рәтендә татар халкы да аерым урын алып тора. Татар әдәби теленең тамырлары фәндә Архон Ениси истәлекләре исеме астында кирип калган таш язмаларда теркәлгән борынгы төрки теленә барып тоташа. Хронологик яктан караганда әлеге истәлекләр 5-нче һәм 8-нче гасырларга, ягъни борынгы төрки каганаты яшәгән чорга карыйлар. Каганлык таркалганнан да ул үзенең үсүен дәвам итә һәм бу яктан аның үсешенә үзеннән борынгы уйгырлар зур өлеш кертәләр. Инде төркиләр тарафыннан ислам дине кабул ителгәннән соң әлеге тел гарәп һәм фарсы берәмлекләре белән байый башлый. Алга таба төрки дип аталган язма әдәби тел икътисади һәм мәдәни багланышлар дулкыны белән татарларның борынгы бабалары яшәгән Идел буена да үтеп керә. Биредә ул җирле болгар һәм кыпчак кабиләләренең тел үзенчәлекләре белән байып,
киләчәктә иске татар теле дип аталачак язма әдәби теленең нигезенә ята. Шуңа күрә дә татар әдәби теленең тарихын өйрәнгәндә, аны нәкъ менә Идел буе Болгар дәүләте чорыннан башлау дөрес дип санала. Болгар дәүләтендә формалашкан әдәби тел дәүләт җимерелгәч тә юкка чыкмый. Традиция буенча ул яңа җирлектә, ягъни Алтын Урда дәүләтендә, аннан соң Казан ханлыгында үсә башлый. Болгар, Алтын Урда һәм Казан ханлыклары чорларын татар әдәби теле тарихы үсешендә нәкъ менә иң нәтиҗәле этаплардан саналалар. Бу вакытта иске татар телендә рәсми фәрманнар, ярлыклар һәм башка эш кәгазьләре төзелә. Күпсанлы матур әдәбият әсәрләре иҗат ителә, фәнни трактатлар һәм дәреслекләр языла. Булар барысы да аның структур һәм функциональ яктан үсешен тәэмин иткәннәр. Казан ханлыгы яулап алынганнан соң, барлык иҗтимагый өлкәләрдәге кебек үк телнең үсешендә дә билгеле бер дәрәҗәдә артка чигенү башлана. Бу чорда киләчәккә өметен югалткан халык күбрәк диндә юаныч таба башлый. Шуның нәтиҗәсе буларак әдәби телдә дини дискурс кысаларында үсә. Бу үз чиратында аның составында борынгы төрки берәмлекләрнең саклануы белән бергә гарәп һәм фарсы алынмаларының артуына китергә. Әлеге ситуация татар халкы тарихында мәгърифәтчелек һәм яңарыш чоры буларак кирип калган 19 гасырның икенче яртысы 20 гасыр башларына кадәр дәвам итә. Һәм бүгенге көндә академик фән белән бик үк таныш булмаган кайбер кешеләр тарафыннан игътибар ителә торган менә бу тел шуарлыгы мәсьәләсе дә нәкъ менә югарыда әйтеп кителгән сәбәпләр белән аңлатыла. Ягъни татар әдәби теленең тарихыннан күренгәнчә, аның нигезендә яткан уйгыр һәм угыз асыллы борынгы төрки компонентка төрле чорларда Булгар, Кыпчак, Чыгытай, Госманлы төрек, гарәп һәм фарсы берәмлекләренең кушылуы нәтиҗәсендә әлеге шуарлык барлыкка килгән. Ләкин бу татарларның әдәби теле булмаган дигән сүз түгел, ул булган. Моңа иске татар язма чыганакларында урын алган язма традициялар һәм нормалар дәлил булып тора. Алар турында безнең коллега әйтеп китте инде. Дөньядагы иң дәрәҗәле телләр каталогы мәгълүматларына караганда, бүгенге көндә дөнья халкы 7117 телдә сөйләшә. Беренче карашка бу зур сан кебек тоела. Ләкин соңгы вакытта кешелек җәмгыяте тел байлыгын саклау юнәлешендә кире кайтарып булмаслык югалтулар кичерә. Бүгенге көндә дөньяда һәр 2 атна саен бер тел югалып бара. Әгәр дә вазгыять шулай дәвам иткән чиракта, якындагы 100 ел эчендә дөньядагы телләрнең яртысы һәм алар белән бергә бу телләрдә сөйләшә торган халыклар да юкка чыгачак. Билгеле булганча, тел аны файдаланучы соңгы кеше үлгәнгә кадәр тере телләрдән санала. Бу кешенең үлеменнән соң ул үле телләр рәтенә күчә. Тарихта бер кеше дә сөйләшмәгән үле телләрнең дә аерым иҗтимагый өлкәләрдә куллану очраклары билгеле. Мәсәлән, борынгы грек һәм латин телләре. Әлеге телләрдә үз вакытында күп санлы әдәби әсәрләр иҗат ителгән, фәнни трактатлар язылган һәм алар безнең көннәргә дә килеп җиткән. Бу әсәрләрдә борынгы мәдәниятләрнең фәнни-техник өлкәдәге казанышлары теркәлгән. Нәтиҗәдә алар башка югары үсешкә ирешкән телләр белән хәзер дә кешелек җәмгыятенә хезмәт итәләр. Алар белән бер баскычта татар әдәби теле дә тора. Бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән иске татар язма чыганакларында татар халкының үткәне, бай рухи мирасы, этик һәм эстетик кыйммәтләре теркәлгән. Аларны киң җәмәгатьчелеккә һәм киләчәк буынга җиткерүдә Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында гамәлгә ашырылган нәкъ менә әлеге татар әдәби теле тарихы проектының да әһәмияте әйтеп бетергесез зур. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Беренче китап буенча булды, әйтелде, мәгълүмат бирелде. Лексикология буенча икенче китап турында да сөйләп китсәгез. Татар теле лексикологиясы ул 3 томлык, шулай ук 4 китаптан тора, аның 3нче томы 2 кисәктән тора итеп эшләнде. Беренче томда аның семасиология, татар теленең семасиологиясы, фразеологиясы, этимологиясы турында мәгълүматлар бирелә. Икенче томда татар теленең сүзлек составы турында мәгълүмат бирелсә, 3нче томда безнең татар теленең ономастикасы, ягъни барлык төр ялгызлык атамаларның системасы турында мәгълүматлар бирелә. Инде 4нче том или 3нче томның икенче кисәге, монда без татар лексикографиясының казанышлары, аның тарихы турында мәгълүматлар биреп китәбез. Әйтергә кирәк, бу татар лексикологиясын эшләү барышында безнең үзебезнең институт галимнәре белән берлектән без шулай ук менә татар әдәби тел тарихын кебек башка оешмалардан да, башка фәнни
оешмалардан да галимнәрне җәлеп иттек. Иң беренче чиратта инде безнең партнерларыбыз Узкалан федераль университеты галимнәре һәм менә Гөлшат Раисовна Галиуллина әлеге проектның фәнни җитәкчесе буларак та фәнни җитәкчесе булды. Әйтергә кирәк, менә бу хезмәтләргә, татар лексикологиясе хезмәтләренә безнең Россиядә яши торган башка галимнәрнең ул башка тел галимнәреме или рус теле галимнәренең дә ихтыяҗы бик зур, алар бездән сорыйлар. Шушыны исәпкә алып без эшли башладык. Инде шушы томнарны яңартыбрак, тулыландырыбрак рус телендә эшли башладык. Былтыр без бу томнарның беренче томын рус теленә тәрҗемә итеп бетердек. Быелгысы вакытта без инде яңартып, яңадан икенче том өстендә шалып барабыз. Шуңа күрә бу инде томнарның спецификасы, үзенчәлеге турында мин әлеге сүзне бирәсем килә әлеге томнарның фәнни редакторына. Гөлшат Раисовна, рәхмәт. Хәерле көннәр. Чыннан да менә безнең бүген тәкъдим итә торган татар лексикологиясе дигән хезмәт, ул фундаменталь хезмәт. Ул татар тел белеме генә түгел, гомумән тюркологиядә иң зур казанышларның хәзерге тюркологиядә дип әйтәм, иң зур казанышларның берсе, чөнки әле бер генә төрки халыкта да менә мондый күп томлы татар лексикологиясе дигән томнар юк. Һәм тагы бер насызлыкларга кирәк, әлеге хезмәт безнең татар галимнәренең, алдагы буын галимнәренең эшчәнлегенең нәтиҗәсе дә дип әйтергә кирәк. Нинди планда? Чөнки татар лексикологиясын төзү, аның дөньяга чыгару идеясе ул инде 20нчы гасырның ахырында, менә безнең гасырның башында ук безнең мөхтәрәм галимнәребез Олмир Фатих ага Закиев, Флёра апа Сафиуллина, ларның идеясе буларак яшәгән хезмәт. Һәм инде менә Тел әдәбият сәнгать институты шушы зур хезмәтне бастырырга, аны дөньяга күрсәтүгә алынып, шушындый зур казанышка иреште дип әйтергә кирәк. Биредә чыннан да әйтелде, әлеге хезмәтнең тагы бер уникальлеге һәм зур бер казанышы дип әйтер идем мин. Әлеге хезмәтне язуда лексикологиянең төрле өлкәләрендә дистәләрчә еллар эшләгән галимнәр катнашты. Һәм беренче чиратта инде ул Казан федераль университеты галимнәре һәм башка югары уку йортлары, фәнни үзәкләрнең дә хезмәткәрләре әлеге эшкә тартылды. Мин үзем шәхсән Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтын тәкъдим итәм. Мин аның вәкиле һәм Тел әдәбият сәнгать институтында менә шушы хезмәтне башкарып чыгарга чакыруларына мин шулай ук зур рәхмәтле, чөнки татар фәне өчен, татар лингвистикасы өчен әлеге хезмәтнең казанышы алга таба да әле бәяләнәчәк дип әйтергә кирәк. Әйтеп үтелде инде, әлеге том, әлеге хезмәт 3 томнан тора, ләкин 4 кисәктән тора. Аның гомумән әлеге хезмәтнең максаты нәрсәдә соң? Безнең лексик өлкәсе, сүзлек байлыгы гаҗәп дәрәҗәдә катлаулы, күп кырлы. Безнең әлбәттә бу өлкәдә эшләгән галимнәребез күп, ләкин безнең менә шушы лексиканың чыганагыннан алып, беренче чорыннан алып, бүгенгәчә аның үсешен, үзгәрешен, аның формалашуына, үсүенә, үзгәрүенә нинди тел факторлары, нинди экстралингвистик, ягъни телдән тыш факторлар тәэсир итүен әле менә шушындый кулачлап тәкъдим иткән гомуми хезмәтләр юк иде. Чыннан да менә Олег Ришатович әйтте, әлеге хезмәткә ихтыяҗ зур дип. Чыннан да безнең тюркологлар, чит ил галимнәре шул исәптән үзебезнең Рәсәйдәге галимнәр әлеге хезмәтнең кирәклеген ассызыклап безгә язалар, шалтыраталар һәм башка телдә дә, аерым алганда бу очракта рус телендә дә булуын сорыйлар. Әлеге хезмәтнең беренче томы тулысынча сүз татар лексикасының мәгънә үсешенә багышланды. Һәм әйтергә кирәк, бу өлкә яңа өлкәләрнең берсе, чөнки семиология буенча хезмәтләр безнең менә берничә дистә генә әле ныклап күренә башлаган иде. Һәм тагы бер өлкә биредә фразеологик фонд. Беренче чыганаклардан алып бүгенгәчә әлеге фразеологик фондның үсеше, фразеология фәненең формалашуы, аның үзенчәлекләре тәсвирлана һәм этимология. Гаҗәп дәрәҗәдә катлаулы өлкә. Татар этимологиясе, фикерләр күп һәм биредә менә мөхтәрәм галимнәрнең хезмәтләрендә урын алган фикерләр йомгаклап, гомумиләштереп һәм мөмкин кадәр объектив теге яисә бу сүзнең килеп чыгышын яисә ниндер атамаларның килеп чыгышын бирергә омтылыш булды. Әйткәнемчә, менә бу әлеге томны әлеге өлкәдә монда Мирфатых ага Закиев, без һәм Рузилә ханым Фаттахова һәм Әлфия ханым Булатова лар әлеге томны эшләүдә үзләренең
хезмәтләрен куйдылар. Икенче том менә мин һәрхәлдә әйтер идем, иң мөһим һәм иң кирәкле өлкәләрнең берсен ул татар сүзлек байлыгының борынгы чордан бүгенгәчә үсеше, алынмалар, нинди алынмалар бар, ничек телебезгә килеп кергән, кайчан килеп кергән, аларның үзгәреше, үсеше һәм нинди факторлар аларның яшәешенә йогынты ясый. Әлеге мәсьәләләр һәм шулай ук телебезнең бүгенге халәте, аның диалектларының кулланышы, айрым жаргоннар, ниндидер сленглар кулланышы һәм башка өлкәләр биредә тулысынча комплекслы тәкъдим ителә. Һәм әйтергә кирәк, менә татар лексикологиясенә менә мондый диахроник һәм синхроник планда караш, ул безнең телебезнең байлыгын һәм аның нәрсәдән башланып, кая баруын күрсәтә торган хезмәтләрнең берсе. Өченче том, кыска гына әйтеп үтәм, өченче том ул безнең татар ономастикасына багышланган һәм биредә мөхтәрәм галимебез безнең Гомәр ага Саттаров мәктәбе формалаштырылган һәм бүген инде зур үсешкә ирешкән ономастика тармагының үсеше, аның нәтиҗәләре тәкъдим ителде. Ул үзе 7 бүлектән тора һәм әйтергә кирәк, беренчедән ономастика буенча менә мондый комплекслы бүтән тармагын үзәккә алган хезмәтләр юк иде. Алар биредә тәкъдим ителде һәм тагын бер әйберне әйтергә кирәк. Моңарчы татар тел белемендә беренче тапкыр, татар ономастикасында беренче тапкыр карала торган ономастик берәмлекләр, эргонимнар, прагматонимнар биредә беренче тапкыр фәнни әйләнешкә керде дисәк тә, космонимнар һич кенә дә ялгышмабыз. Һәм әлеге томның эшләүдә шушы ономастика мәктәбенең төрле төбәкләрдә яшәгән, төрле регионнарда яшәгән, төрле фәнни үзәкләрдә эшләгән галимнәр катнашында әлеге том дөнья күрде дип әйтергә кирәк. Һәм тагын бик зур казаныш менә ул 3нче томның 2нче бүлеге ул лексикографиягә багышланган. Әлеге лексикография тармагының безнең моңарча менә мондый комплекслы итеп шулай ук тәкъдим иткән хезмәтләребез юк иде. Лексикография буенча безнең галимнәрнең эзләнүләре бар, айрым чорларга багышланган, айрым типтагы сүзлекләргә багышланган хезмәтләр бар. Әмма бу планда юк иде. Чөнки без беренче сүзлекләрдән алып бүгенгәчә булган барлык сүзлекләрне үсешен һәм аларны менә шулай бергә тәкъдим итә алдык. Һәм әлеге өлкәдә татар тел белеменең лексикография өлкәсендә хезмәтләре белән билгеле күренекле галимнәр Камил Рәхим улы Галиуллин, Ким Галим улы Миннуллин, Әлфия Шәүкәт кызы Юсупова, Рушания Сәгадәтҗан кызы Нурмөхәммәтова һәм Халисә Хатип кызы Кузьмина, Эльвира ханым Сафиналар хезмәтләрен берләштерә әлеге том. Ягъни гомумиләштереп әйткәндә, бүген безнең татар теле белемендә дөнья күргән татар лексикологиясе дигән әлеге колачлы хезмәт, беренчедән ул безнең фәнебезнең үсешен билгели, уларның югары дәрәҗәсен күрсәтә. Икенчедән ул безнең татар лексикологиясенең тулаем аның байлыгын, аның яшәешен, аның барлыгын һәм без кая таба телебезнең сүзлек составы ни дәрәҗәдә һәм нинди планда үсешен күрсәтә торган хезмәтләрнең берсе. Шулай итеп, йомгак ясап әйткәндә, ул безнең галимнәрнең шул исәптән беренче чиратта тел әдәбият сәнгать институтының күп еллык эзләнүләре нәтиҗәсе булып тора. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рахмат, Гөлшат Раисовна. Хөрмәтле журналистлар, сорауларыгыз тудымы менә шу чыгышларны тыңлаганнан соң? Татар-информ. Татар-информ Алена Низамова. Татар әдәби теле тарихы томнарын язганда иң шаккаттырган факт исегездә калган. Андай олай шаккаттырган фактлар булмады инде. Иң беренче чиратта нәрсә күзгә ташлана? Бу татар халкының язма мирасының шул хәтле бай һәм күп төрле тирән булуы. Менә шул. Һәм икенче сорау татар лексикологиясе җыентыгын томнарын төзегәндә 1612 елда Лейпцигтагы беренче Европада басылган беренче аның үрнәкләре бармы? Сез мине аңладыгыз. Сүзлек турында әйтәсез бит инде, сез әйме. Аларның үрнәкле, әлбәттә, биредә аның үрнәге тәкъдим ителмәде, чөнки ул фотосурәт булырга тиеш бит инде. Биредә принципта андый фотосурәтләр булмады, әмма анализ әлбәттә бар.
Безнең гомумән менә татар лексикографиясының төрле беренче сүзлекләреннән алып әйткәнемчә ул диван лөгать төректән алып бүгенгәчә булган кулъязма сүзлекләр шулай ук аларга анализ әлеге хезмәттә бар бирелде. Аларны укып карап алырга була. Әмма фотосурәтләр юк, ул принципта безнең бу томнарда андый менә үрнәкләр тәкъдим итү концепциясе каралмаган иде. Ә менә 10 ел элек Шәймиев күрсәтелгән иде бит инде ул җыйынты Казанга алып килгән иде килгәннәр иде. Менә хәзерге вакытта Мигизерның әйе. хезмәтен әйтәсез. Хәзерге вакытта өйрәнеләме, ничек бара аны өйрәнү эше? Мигизерның хезмәтен өйрәнү бүгенге көндә бара. Аны Казан Федераль университетының татар теле белеме кафедрасы профессоры Фәнүзә Шәкүр кызы Нуриеваның хезмәтләре, мәкаләләре әлеге өлкәдә бар. Һәм без бу хезмәтне инде безнең институт аны бастырып та чыгарды. Нәрсә дип әйтәләр аны нинди? Факсимилесе белән бастырып чыгарды. Рахмат, Олег Ришатович. Тагын калдымы әйтелмәгән сүзләр? Менә шушы ике китап буенча гомумән, шу тема буенча. Без инде үзебезнең әйтәсе килгән сүзләрне әйтеп тордык, сорауларыгыз булмаса. Бер сорау сорыйм. Галимнәр, рус галимнәре сорыйлар дидегез, нинди максат белән кайлардан һәм кемнәр сорыйлар теге? Беренче рәттә урыс галимнәре дип монда күбрәк әйтергә кирәк беренчедән тюркологлар, Россия тюркологлары, чөнки бөтен кешедә татар телен беренче чиратта моны тюркологлар сорый. Һәм чагыштырма планда телне өйрәнүчеләр. Ягъни рус теле яисә башка телләр белән чагыштырма планда татар телен, аның лексикасын өйрәнүчеләр сорый. Һәм шул ук вакытта безнең читтә яшәүче галимнәребез шулай ук әлеге хезмәтне теге русча уку ихтыяҗы барлыгында әйтәләр. Телне аңлап бетермәгән чиракта, ягъни Россия һәм чит илләрдәге тюркологлар буларны үзләренең фәнни хезмәтләрен язуда куллану өчен, әгәр дә чит ил турында сүз алып барсак, ул безнең Төркия галимнәре, Казакъстан галимнәре, Үзбәкстан галимнәре һәм башка Азәрбайҗан галимнәре, чөнки барысы да татар телен фәнни телдә язылган хезмәтләрне укып бетерә алмыйлар, шундыктан монда ихтыяҗ бар. Шулай ук Россиядә чагыштырма планда өйрәнүчеләр. Һәм безнең инде безнең институтның иң якынлаштырган безнең партнерларыбыз, ул иң беренче ратта Мәскәүдәге Россия фәннәр академиясының тел белеме институты, институт языкознания һәм Новосибирскидагы филология институты галимнәре менә бу мәсьәләләр белән без алар белән һаман тыгыз аралашып торабыз. Бу ике үзәкне мин Россиядагы ике тюркологиянең төп үзәкләренең берсе дип ике төп үзәкләре дип әйтер идем. Менә алар белән без элемдә торабыз һәм алар безнең хезмәтләрне әлбәттә сорыйлар. Анда ул институтларда төрле милләт вәкилләре эшли, төрки телләрне көтүнәсе бара. Ярый, бик зур рәхмәт. Әгәр дә сораулар булмаса, матбугат конференциясе тәмамлап итәбез. Эчтәлекле чыгышыгыз өчен рәхмәт бик зур. Зур рәхмәт.